балалар, безнең икенче елга бик зур юбилей була, илебездә, Рәсәй илебездә безнең җиңү көненә 80 ел тулачак. Инде тарихта иң зур кан койган сугыш бу безнең Бөек Ватан сугышы. Рәсми цифрларга нигезләнсәк тә 28 миллион кеше үлә ул сугышта. Безнең ватандашлар менә чагыштырып кына карыйк әле, менә хәзер теге Америка Кушма Штатлары, Британия, калган Европа илләре мактанып сөйлиләр инде, менә безнең дә зур өлеш кертте дип чагыштырып кына карабыз әле, бала цифра 28 миллион, Америка Кушма Штатына 400 мең. Менә нинди и то әле Америка Кушма Штатларының гаскәрләре сугышның ахырына гына кирип китәләр, катнашалар. Бөек Ватан сугышы турында күп зак сөйләп була, ләкин безнең бүген төп темасы ул Казан каймасы, Казанский обвод. Шундый исеме дә бит аның, теге шундый халык телендә таралган Казан каймасы, обвод. Һәм инде балалар, сез барыгыз да беләсездер инде, яме безнең кайчан Бөек Ватан сугышы башланды. Чөнки безнең ВПР бар бит инде, шулай бит, ВПРда андый сораулар бар. Безнең кайчан Бөек Ватан сугышы башланды? Кайсы көнне? 22 июньме? География буенча кем яхшы укый беләсездер инде, безнең ул елның иң озын вакытлы көн. Шулай бит инде, 22 июнь. Бер әйтмичә, аңлатмыйча безгә фашист Германиясы барып керә. Һәм инде беренче көннәрдән безнең зур бик күп кешеләр югалтабыз. Безнең дошман көнгә 50-100 километр эчкә кереп китә. Безнең шундый элек безнең шәһәрләр булган Киев, Минск, җирләре Катюгаләгә, нәрсә дигән Катюг дигән нәрсә дигән сүз ул? Ул бөтен яктан безнең гаскәрләребез, безнең кешеләребез окружениегә ләгә. Гадел телдә әйткәндә, племгә ләгәләр. Һәм инде безнең шул вакытта дәүләт җитәкчеләребез төзи махсус орган, ГКО, Государственный комитет обороны. Һәм инде план коралар, ничек тә булса да дошманны туктатырга. Һәм инде безнең менә шул вакытта инде көзгә таба хәлләр башлангач, инде безнең көзгә таба инде дошман Мәскәүгә якынлаша башлый. Мәскәү бит ул шәһәр генә түгел, бит Подмосковье да бар бит инде. Анда Мәскәү шәһәре ул бүленгән округларга, теге Северный округ, Южный округ, Восточный округ инде. Һәм инде дошман әкренләп керә башлый. Һәм инде дәүләт безнең шундый карар кыла, ничек тә булса дошманны туктатырга. Һәм инде алар инде шушы фронтның иң авыр ниләрен, участокларын күреп, анда окоплар казый башлар. Дөрес әйткәндә, оборонительные сооружения. Һәм менә мин документларга нигезләнеп әйтә алам, безнең менә мәсәлән Онежское озеро икән беләсезме? Ленинградская область. Безнең бит инде дошман безнең илебезгә барып кергәндә, ул 3 юл белән барып керә. Безнең төньяк, центр һәм көньяк. Һәм менә безнең дошманның төньягындагы юнәлеш ул инде безнең шушы Ленинградны шәһәрне яулап алу иде максаты. Һәм анда безнең беренче шушы оборонительный сооружение төзелә. Һәм инде ул оборонительный рубеж тоташырга тиеш иде Дон елгасы белән. Инде Дон ул көньякка таба бара. Һәм бу безнең беренче линия оборонасы барысы да шушы 41 елда кабул ителә, сентябрьдә. Казанский обвоз – это специальное сооружение, которое было построено для того, чтобы дальше не пустить врага в центр нашей страны. Что, какого врага? А кто у нас враг в это время был? 41 год. Кто это наш был врагом? Ну, вы говорите немцы, ну, конечно же, немцы – это национальность, да, народ. А есть вот такие люди, которых называют фашистами. К сожалению, в это время во главе государства находился вот такой лидер, который считал, что все страны, которые находятся недалеко от Германии, они все такие люди второго сорта, их нужно завоевать, их нужно заставить на себя работать, то есть превратить их в рабов. И этого человека, может быть, даже фамилию вы скажете, кто? Как?
кто находился во главе государства в то время, называемого фашистского государства. Ну, да. Гитлер, да, это псевдоним. Настоящая фамилия его Шиккельгруппе. Вот этот товарищ, грубо говоря, да, решил, что в Германии эти фашисты они самые лучшие, что они имеют право делать все, что хотят, и распространить свой взгляд, свою идеологию на все территории, в том числе на территорию в то время Советского Союза. И такая идеология называется фашизм. Вы слышали такое слово? Фашизм. А какое-нибудь слово, похожее на это слово, вы еще где-нибудь слышали? Какое? Вот было, вы мотаете, конечно, наверное, слышали, да? Нацизм. Еще. Ну, антисемитизм. Еще. Есть такие слова, нехорошие слова. То есть это такой взгляд на мир, когда одни люди считают себя лучше, чем другие люди. Вот для того, чтобы на территорию нашей страны не пришла вот такая философия, чтобы не пришли такие люди и не превратили все население в рабов, и строился вот этот Казанский обход. Не допустить в Казани, вот Айрат Азатович говорил, что в Казань были эвакуированы большое количество военных заводов, сооружений, которые выпускали военную технику, лекарства, порох для фронта. К сожалению, фашизм до конца не удалось уничтожить. В настоящее время наша страна продолжает бороться с фашизмом. На территории Украины остались такие люди, которые решили, что они лучше всех, что другие люди не имеют права разговаривать на своем языке, не имеют права одевать национальную свою одежду, и решили установить на территории Украины вот такой режим, который называется фашизм. И опять-таки наша страна, наша Родина встала против фашизма. В настоящее время идет специальная военная операция, которая направлена на освобождение народов, которые живут на территории Украины, от фашизма. И, наверное, в вашей деревне тоже есть люди, которые оказались на СВО, да? Кто-то был мобилизован, да? Вот головой мотает, я вижу. Кто-то добровольно ушел. Может, вы знаете имена этих людей? Может быть, чей-то папа, чей-то брат? Ну, поехали, встань, пожалуйста. Вот, пожалуйста, твой брат, да? Вот два брата у вас, да? А кто у вас на СВО? Это Елизмет? Вот папа, их папа, он настоящий герой. Он, зная, что у него здесь дети, да, ушел на специальную военную операцию, чтобы защитить нас вот от этого фашизма. В свое время, в 1941 году, спасибо большое, вы можете гордиться своим папой, он герой. В свое время точно так же люди Чичка, других деревень встали вот на защиту страны от фашизма. Birinchidan harbiy veteranlar ismini mana sizning qarshingizda maktab direktori aytib o'tganda bizda sug'ushda qatnashuvchilar уже bizning rayonda yo'q. Bor Afg'onistonda sug'ishgan kishilar bor ofitserlar, harbiy ofitserlar turmushlarini harbiy xizmatga bag'ishlab bek uzoq harbiy burchlarini o'tagan kishilar. Mana men o'zim de 28 yil harbiy xizmatda bo'ldim. Bunda qaybirlariga bilan endi Yunarmiya otryadlarini o'zi bizning Qaybish rayonida 16-yilda uyushtirib jiberdik. Sizning otryad bilan Opasqa borib Musa Jalilning qizini da ko'rib qaytdik. Shunday tantanada da qatnashdik qaybirlariga. Narsaga to'xtalib o'tmoqchi bo'laman. Benim harbiy xizmatimda Musa Jalil izlaridan atrofına bağlı o'tgan
кебек аның туган авылында булырга туры килде. Мустафа авылында Оренбург өлкәсендә иртә таңнан иртәнге 4-5 тирәсендә музей директорын уятып чыгарып, аның музеена кердек, аның истәлекле хатирәләрен карады. Аннан соң мин Германиядә хәрби хезмәтне үтәгән вакытта безгә Германия демократик өлеше белән федератив өлеше кушылганнан соң Берлинга барып йөрергә рөхсәт иттеләр. Алда безгә Берлинга барып йөрергә ярамыйдыр. Менә шул рөхсәт иткән вакытта экскурсияләргә барып, төрмәнең үзенә тагын кереп булмады. Муса Җәлил аның дусларын ничек дип җәзалап үтергән урында, төрмә янында да булырга туры килде. Аннан соң инде сез беләсез, безнең язучыбыз бар, Нәби Дәүли, аның ана укып карасагыз, бик үзем сезнең кебек вакытта бик кызыгып укыган идем. Үлем белән яшәү арасында. Шундый китабы бар, үлем белән яшәү арасында. Ул аның истәлек итеп, ул Бухенвальд концлагерында утырып чыкканнан соң, менә шул тирәләрдә, ул белендә булган кеше. Мин Германиядә вакытта шул Бухенвальд концлагерында да булырга туры килде. Менә Руфа Дамировна әйтеп үтте, бит сезнең каршыда фашизм диде, нәрсә ул фашизм. Менә аларның яктышлыкларын, явызлыкларын, алар нәрсә эшләгәннәр, тоже үз күзләрем белән күрергә туры килде.